Hayırlıkın sizge, hayırlıkın bizge. Selam Яңа Гасыр телеканалын яратып караучы барлык дусларыбызга эфирда кулинар шоу Кызган Казан. Телекрандар янына якынрак килегез. Барлык эшләрегезне читкә алып куегыз. ТНВда Кызган Казан тапшыруы һәммәнең алып баручылары Милләйсән Гимаева. Һәм мин Булат Бәйрәмов һәм без Башлыйбыз. Тапшырыбызның шарты буенча минем яныма Булат янына, һәрберебез янына бер кунак киләчәк һәм без кара-каршы ярышачакбыз. Ну, ярышачакбыз гына түгел инде. Җиңәргә дә тырышачакбыз дип әйт инде. Җиңәбез. Һәрвакыт кызлар җиңә. Я, һәрвакыт дигәннән бүген кемне чакырдың соң үз яныңа? Ой, бүген мин үз яныма талантлы пешекче, кулинария буенча китап авторы, үзенең кондитер кибете, кофейнисы булган Эльвира Максимованы чакырдым. Ә син кемне чакырдың? Ого, ну мин дә бүген үз яныма бик булдыклы җегетне чакырдым. Кем инде Үзе ул? артист, үзе актер, Ого. үзе алып баручы шоумен. Ну, бик оста җегет инде Айрат Загриев. Каршы алыгыз. Әйдәгез, каршы алыгыз безнең кунакларыбыз. Эльвира Максимова һәм Айрат Загриев. Рәхмәт итегез кунаклар. Ассаламу алейкум. Сезгә күчтәнә шап килдек. О, Айрат. Менә суган торт белән бик шап була бу. Шулаймы? Бу синең күчтәнә. Анда чеснок та бар. Сезгә Шеф повардан алган. Так. Карагыз әле нинди торт. Бу безнең тапшыруга махсус ясалган. Кызган Казан, Медовик. Карагыз әле Кызган Казан дип язылган монда. Рәхмәт бик зур. Субханалла. Сезгә күчтәнәш бәләкәй генә китап, рецептлар җыентыгы. Зур рәхмәт. Менә без мактаган китап шушы була инде. Менә бит, менә бит. Рәхмәт. Эльвира, рәхмәт. Миннән сезгә суган һәм бавырсак, пожалуйста. Ашабыз менә. Әйдә ашыйк әле. Мин яратам шул әйтәм. Күчтәнәшне алып килгәнсен, ашып карарга Мин яратам шушы күчтәнәшне. Мин балалар шикелле. Ашып карыйм әле. Әйдә без. Килгән күчтәнәшне ашарга кирәк. Бәхетле буласың. Тапшыру биткәч чәй эчербез дип уйлаган идек. Сез инде ашый да башладыгыз егетләр. Суган кирәк. Суган беләнме? Эльвира, 5 балл сиңа. Рәхмәт. Дуслар, тапшырыбызның шарты буенча Эльвира син минем командада, Айрат Булатның командасында. Команда, без командасы. Мондарак килеп Командасы. өчен без бу егетләргә каршы ярышачакбыз һәм җиңәргә тырышачакбыз. Ләкин башта безгә бирем бирүче, нәрсә эшләргә кирәклеген аңлатучы кешене чакырырга кирәк, дуслар. Андый кеше бар, ул теге аш су остасы. Официант! Юк. Ул шеф булы. Динар Шайдулли. Динар Рәхимит безгә ат. Күрдең? Синең өчен махсус көй яздык бүген. Монда кил. Бу конвертта сипешә торган ризыкның фото сурәте. Аңладыңмы? Без аны монда куябыз, ашып карарга ярамый. Әйе. Анда селфи, сезнең селфи что ли? Юк инде. Ризыкның фотосы. Так, ашып караса буламы ингредиентларны? Ачып карыйбыз. Пешерәбез. Так как это 12 стульев бар бит. Сегодня Бог послал. Менә Ике күкәй. Ике күкәй. Писо бу унмы бу? Әйе. Бу он. Бу акмай. Әйе. Бу нәрсә бу? Динар, бу Юк, бу нәрсә? майонез була. Майонез? Әйе. Да, бу паприка. Паприка. Сладкая. А шекер күп ярамый минем әнием шулай әйтә. Менә кызлар ашагыз алайсың. Яра, Динар, рәхмәт. Тавык ите шулаймы? Без сине тапшыру ахырында чакырырбыз һәм үзебез пешергән тәмле ризык белән сыйларбыз. Рәхмәт ясың. Һәм Пара па па пара па па. безнең җиңүче дип игълан итерсең. Менә, күрдегезме? Бүген безгә инструмент та кирәк түгел. Менә, алып баручы музыкант, инструмент икесе Оркестр. бергә оркестр. Айрат Загриев. Мин иң беренче чиратта Эльвирадан сорыйсым килә, чөнки ул инде аш-су бүлмәсендә иң оста кешеләрнең берсе. Нәрсә пешерәбез? Ләсән ул бит тавык итеп пешерә, ул бит тортлар пешерә. Мин калса ул иттән дә бик тәмле ризыклар пешерәдер. Белмим. Сез һәрвакыт шулай мактыйсыз да кунакларны? Аның китабы бар, ул сиңа теге. Күзгенә тимәсен инде. Так. Әйдә, көтигәлесен, тәмлек нәрсәсе пешерәсез. Әйтергә ярыймсың? Әйтергә кирәк, Эльвира, кирәк. Ну, минемчә, тавыкның филесын
В кляре пішірдік Ну, қыздар. менде шо ойлаған екен. Мұнда енді аңлаша, менде кілер пішірем. Это бит А сен? Мен де легко. А сен Сіз башқа түрлі ризық ойлап шығарсаңыз да бола енді? Мұн шейін мұнда қарма, мұнда біз еткен болсақ, менде в кілері деп айтадым, сіз пішірме дерегіз мен Мен аласыз. аярма, мен теге яичница ясайм просто. Тауық ит Ана тұлы. кукай бар бит и все. Бұлар не шетеміз, мұнда бітесін қоланырға Ну керек. остальное сен өзен, а мен... Йо, біз бит бір команда. Ұнытмағыз шыл түрі А сен білесің мұсы? Әгер де біз мұнда жеңілсе, есе олар жеңілселер, біз мұнда жаза бар. Жазаны бірге әшлерге керек болашақ. Демек, сіз фікілер пішіресіз. Әйе. Сіз тоқтара сұрау. Сіз зор кесеклер пішіресіз, білек кеймін, әйде біздің айырылып тұрсын. Нешік тілейбіз? Елверінчік айтасың. Әйде біз нагет Менің пішіреміз. тулысы шамын сенің бәлгелі шашак. Кляр ул бәләкәй би. Зор табылырға. Әйде біз сенің нагет Білекей. Яра. Біздікі нагет бола. Бәлекей, сіздікі зор. Шөлі ма? Сөйлештік? Бір екі үш кеттік әйде. Наггетс инде. Пішіре башы. Тапшырыбыздың генераль спонсоры Кукмара Металл Сауыт Саба заводы. Әлеге шәп табаларны, кастрюльләрне, казаннарны, сыларны фирменный кибетләреннән ала аласыз. Яисә интернеттан заказ бирсәгез, өегезгә китереп бирәчәкләр. Я дусларым, біз инде пішіру үшін башларбыз деп ойлаймын. Айрат, сен нәрседен башлайсың? Кілерні қараңыз, бір нәрсе берем де. Сен кілер пішіргенің бар ма мен? Йо, бірінші тапқыр. Менің де жоқ. Мен қарап тұрғаны бар. Мен бұл кілер нәрсесін нешік ішілер шуны ғана ярдам итегіз әлі біраз. Мене борсын бірге бұтыйларда табада мой салып қыздырып алалар жегіттер. Бәрін көкәне. Қаралы ярдам итмейлер. Айрат, тұшында бәр шында, яна. Қарам сәлі. Мен сондай қатын білән яшемейін демен. Айрат. Повезло. Мұнда бұ тапшыруда қатын да yok, дос та yok. Көрдің бі? Мен қатын да дұста жоқ. Айрат Эльвира, біз сізге бит мәқәлләр әзірлеп. Сен ішілем Айрат? Сіз бір құлағыңыз білән бізді тыңлағыз, екінші құлағыңыз білән мұнда. Теге мультфильм бар бит әле. Мәқәлнің бірінші леші бізден, ақыры сізден. Эльвира, мен башлайым, сен жауап бересің, емен? Бірінші сәп. Таба майлаған сайын нишлей? Таба майлаған сайын... Қыза. Әйбе, Зара. таба майлаған сайын... Мә тұғым. Шумара. Молодец! Міне молодец. Шумара. Чумара? Шумара тұғым. Шумара. Шумара, башқа нәрсе. Өтіресіз. Айрат. Так, әлем, Айрат тұңа. Айрат. Келесі мәқәлі иқтибар білән тыңлазин қарашын. Иде табақ сауыт көп болса, хужабике. Хожабике. Нешелер? А? Мақтайнар. Хожабиканы молодец деп айтәлі. Дұрыс, мақталыр. Иде табақ сауыт көп болса, хужабике мақталыр. Дұрыс. Қаралі, мына мұнда Эльвира рифма тыңлара керек. Ашмаған ишіге yok, кірмәген... Тешігі yok. О! Молодец. Дұрыс. Міне бит! Була бит, машалла. Була бит, сен не только кляр умеешь готовить. Сонда әрсіз кіші тұрын айтар. Айрат, бір ауызыңа 2 қашық тыға. Бір ауызыңа 2 қашық тыға. Ну, 2 қашық. Болмай. Мәйе! Тығып болмай, дұрыс. Болмай. Дұрыс, тыға қылмассың. Анда рифма болмады бит. Рифма жоқ. А сен айттың рифма. Әлі мен Эльвирадан айттым сен бүгін. А сен рифма кетесің ма не? Болды. Көңілі сіздің білән. Көңілі сіздің Айрат бүйректер сіздің білән Эльвира Ана сізге бір загадканы ярый ма? Әйде, яры. Мына қараңыз. Табышмақ. Майя, нешек? Табышмақ. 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 Башмақ. Табышмақ. Мына қараңыз әлі. Мына неше теге атнада бір теге выражениені ишеттім. Так. Ну, она, ол, конечно, русша звучит ете, но сіз білейте енді. Біз аңлаймыз бет, орысша. Мына англичанин, қараңыз әлі. Чем отличается англичанин от татарина? Мына инглизле татардан несесілен айран. Мен қатын орысша аңламайым просто. Мен аңладым енді. Мен инглиз Ол тілін мен аңламайым. былай тұрып, қарап тұрамын, былай тұрып. Мен білем. Нәрсе айта бұлмалы. Инглизлер китәләр собуллашмыйлар, татарлар собуллашар, ләкин китмиләр. Дұрыс айтты. Молодец команда. Дөресме? Эльвира, әйтәлі, менә бірінші тапқыр, ғұмырыңда бірінші тапқыр пішірген тортыңы, яйсе башқа түрлі кондитер ризығын қатерлейсің ме? Қашан болды? Неше яшьтә болды ол? 11 яш еді мені. 11 яшьтә. Шаулыда біздің вечный огонь бар, ГЭСта.
И безнең шунда служба барадыр, бер атна буе. И соңгы көнне бөтен кеше әйтте, бер нәрсә пешереп алып килергә. Без бит ул вакытта сатып алмыйбыз. Менә шунда мин медовик пешердем. Классташлар һаман шуны искә төшерәләр. Бик тәмле булган инде бу димәк. Бик яраттылар. Карале, китап язылу тарихын сөйләп китәсеңме? Ничегрәк булды? Бу идея каян килде сиңа? Менә 20 елны пандемия вакытында бөтен кеше өйдә утырганда без пешерә башладык онлайн. Минем подписчиклар белән бергә. Мин пешерәм, күрсәтәм, Социаль челтәрләрдә димәк. Социаль челтәрдә. Менә хәзер басып торган кебек кабызып куям телефонны, күрсәтәм. Бөтен кеше өйдә, бөтен кешегә кызык. Бергә пешерә башладык. Бик күп тапкыр пешергәч, инде безнең подписчиклар, кунаклар кафеннан сорый башладылар, нидер носитель, нидер китап. Рецептларыңа бирәле дип соравың. Бөтен рецептлар күбәйгәч, аларны уже Җыясы килде, туплысы килде бер җиргә. Шуннан мин эзли башладым Казанда типографияларны, таптым и без чыгардык китап. Һәм шулай ук үзегезнең бит инде кофейнягыз бар, әйме? Бу кофейня турында да әйтеп китегез инде. Ирегез булышамы? Без ирем белән бергә ачтык. Ул проектировщик, ул бөтен дөрес иттереп төзи, санитарный нормалар буенча төзи. Миннән инде бөтен рецептлар, тәмле ашлар, тәмле тортлар, бөтен әйберне пешерәбез инде без. Айрат, мин синнән сорасам киләсең, хәзер бит безнең соңгы ничәдер ел син гел хәләл мәҗлесләргә алып барасың. Эш җитәме менә? Башка курыкмадыңмы гел шундый мәҗлесләргә китәргә? Ну, им беренче, конечно, булмады. Анда мин теге четверг көнне, җомга көнне, суббота көнне, воскресенье көнне эшем булганы. Анасы тукталды бераз. Инде хоп, бетте. Шуннан Ну, испытание инде, испытание. Сабыр. Аннары инде, алхамдулиллах. Китте. Хәзер вакытта син Мәскәүдә яшисең. Син карале, син бит актерга укыдың, әйме? Актерская. Син кинода уйнаганың бар. Хәзерге вакытта менә берәр кинога чакыралармы, юкмы? Синең портфолиоларың бармы? Төрле кино студияларда. Имени Горького. Теге кораблик такой. Мосфильм, мәсәлән, Мосфильм. Кызары тизрәк. Ну, хәзер в основном сериалы инде. И то пока теге эпизодлар, потому что, ну, кем бирә инде сразу главную роль скажет. Менә Загреев килде Мәскәүгә. Айдагы салют, синематограф анын булсын, да, то есть, кем генә. Анда Мәскәүдә по кастингым бегаю, тегендә, монда. Йөрисең, әйме? Портфолио эшләдем, визитканы эшләдем. Алхамдулиллах. Казанга еш кайтасыңмы? Синең монда Казанда әниең бар, әйме? Әниең. Син Казан җигете бит үзең? Конечно. Еш кайтасыңмы? Минем әтием Мамадыштан, әнием Казаннан. Тукта, Мамадыш дигәндән безнең бит Эльвира да Мамадыш. Эльвирка. Кызы түгелмесең? Мин шуңа күрә Айратны чакырдым бит. Сез шуңа кардашып килдегезме ни? Сез бер-берегезне моңарчыда беләдегез, әйме? Белмәдек. Ну, до этого әз генә белдек инде. Монда килгәч таныштыгыз. Әз генә. Айрат, син бөтенләй берәрсе пешерә белмисеңме? Ничек мин эшлимсең монда хамы? Мин эшлим монда. Монда куйма. Безгә кайбер кунаклар килә синең кебек. Мәсәлән, сөйләр, бөтен эшне мин эшлим. Минем Анасы теге җиңсәләр, мин җиңдем диләр, җиңсәк булат, син Мин тотып торам әйдә. Шуңа кебек бу да тиз пешә. Тормыштан шуны тотып торучылар булганда әйбәт инде шундый җай. Советчиклар. Эльвира, Әйе. сәрсе килә. Син теге баллы берләр рецептларны пешерәсеңме синең китабыңда? Әллә теге Туктале, ул беләсеңме, ул сезгә әйтергә тели, дөрес пешермәвегез турында. Менә белмим инде. Әйтергәме сезгә юкмы? Әйт, ну хәм булды инде монда. Әйтсәң дә әйтмәсәң дә ярар, без җиңеләбез дип танысың. Менә кара, синең он соңгы вакыт симит башта йомыркага манчыйсың, алай дөрес түгел. Башта онга кирәк. Он синең яначак хәзер. Башта он, анары йомыркага манчысаң, әйбәтрәк була. Әйттеңме син шулай миңа юкмы? Әнә кара. Мен вообще дөрес пешердем. Булды. Булат келді, и бүтін теге бызды инде. Бызды инде Айрат бер нәрсә йөреп, Айрат без бер команда, әйдә, ярар. Юк, без була, безгә егетләргә пойдет. Ярар. Айрат, мин сорыйсым килә, синең гомумән гаиләң бармы? Бар бит инде, син яшел тотасың, без белән синең. Ничә балаң барлыгын белмибез. Бер кайда мәгълүмат юк ул турыда. Ана Эльвираның бар айыр. Аның ире Марат. Эш малайы бар дип беләбез, әйме? Әйе. Синең Бар, минем өч бала, альхамдулилlah. Старшей дочке 20 яшь инде. О, субханалла инде. Эрика исемле, аннары Самира. Кияүдә чыгарга вакыт җиткән бит инде монда. О, мен прям переживать итәм инде. Шуның өченме? Честно переживаю. Нишләп? Мен бер дусыма әйттем дә, ул әйтә,
Кто ведущий будет на свадьбе? Менә яныңда тора Булат Бәйрәмов шакырсый. Үзең оятсызланып алып бармассың инде мине чакырырсың. Минем кызымны кына мин сине чакырырмын. Башына бар. Менә булды. Безнең инде эшебез тамам дисәк тә була. Кызларны карап киләм дә мин. Кил. Кара. попробуй. Ирен. О, нинди мотор. Айрат. Менә шулай кирәк аны эшләргә. Ярар инде, это Кашан позиция. сезнең яныгызда шундый оста шеф-повар басып торыр иде әле, егетләр. Везло инде сиңа бүген, ярар. Это по девчачьи, аларга ярый. Без әле карарбыз әле. О, это завтрак холостяка. Ярар, дуслар, хәзер уенга күчәбез. Дуслар, без инде тапшырыбызның уен эшенә килеп җиттек һәм монда без яңа бер музыкаль застав уйлап чыгардык. Ул данлыклы «Пиковая дама» операсыннан «Что наша жизнь?» И уен. Менә шу уен булырга тиеш. Уйныйбызмы, егетләр? Уйныйбыз. Әйдәгез. Эльвира, мин сиңа аңлатам, Айрат син дә тыңла, яме? 1 минут эчендә мин хәзер уклау белән юнәлеш күрсәтәм. Әгәр дә сул якка күрсәтәм икән, синең башың уң якка борылырга тиеш. Уң якка күрсәтәм икән, сул якка, аңладыңмы? Асан күрсәтәм, искә икән азга. Син киресен эшлисең, яме? Ярар. Әгәр дә Сиңа башы- ялгышсаң, Бер тапкыр ялгышасың без икән. вакытны туктатабыз да мин шок башына сугам Айратның сразу. Шаяртам, әлбәттә, Мин шаяртам. бит в твоей команде. Миникендә. Миндә таймер. Эльвира Мин әйдә сиңа тырышабыз, булышам. яме? Сиңа 1 минут. Башладым. Булашакка ярыймы була сиңа? Миңамы? Сбивать ее. Яры. Үчендәки минем арттан алга чыкма, яме? Арттан. Уклауга тотынма. Ярар. Егетләр, әзерләндек. Бер. Давай. 2. 2, хоп, мында. Хоп. Булды, җиңелде. 2 секунд. 2 секунд бар. Я давай еще раз, да. Аңладың да? Сен мине бутыйсың. Йо! Син Булатка ала кара. 1, Алар- 2, Әзерме? Әзер. Әйдә. 3. Хоп. Юк, шунда карап тор, яме? Хоп. Хоппа, аңладың, яме? Ой, тиз генә. Хоп. Буталды. Еще секунд. 11 секунд. 11 секундта 11 секунд җиңелде. түздең, шыдадың, молодец. 1, 2, 3. Тиз генә эшлә, Айрат. Это она медленно. Тиз. Җиңелде. 9 секунд. Без җиңдек, катлыйм. Эльвира, син көчлерәк булып чыктың. Мин Һәм сиңа дуслар, бу бәйгедә бал Эльвирага китә. поддаваться иттем. Рәхмәт. Безнең дусларыбыз Ушышы компаниясе авыз итәр өчен тәмле хәләл роллар җибәрде. Казан шәһәре Максим Фурама 20-нче йорт адресы буенча. Тәмле булсын. Мен анда һәрвакыт ашыйм. Бик тә анда. Безнең тапшырыбызда музыкаль тәнәфес. Гадәттә безнең кунакларыбыз берәр мотор җыр бүләк итәләр, дуслар. Я егетләр, нишлибез бүген? Мин дирижер булам. Мин Ярар. сиңа күрсәтәм, син булай торып карале. Тан. Понятно? Ярар, Әйдә, ярар. репетируем. 1, 2. Мин монала. Тадан. Ага, булды. Сиңа күрсәтәм, син. Алла! Ярымы? Репетируем, соединяем. Син һәрвакыт, син туктамыйсың, ярымы? Но син көтәсең, когда я на тебя покажу. Әйдә, и. Тадан. Раньше надо было. Күрсәтәм, сразу кычкырасың. Сиңа күрсәтәм. Артка мене. Юк, син. Бас кызым әпипә. Понятно? Булды, Всё. понятно. Син үзең нишлисең? Мин дирижер булам. Син дирижер. Хөрмәтле дуслар, сезнең өчен монда рушеткәндә импровизационный оркестр. Ансамбль. Әйе, шуңа күрә каршылыгыз. Каршылыгыз трионың катнашучылары Лейсан Гимаева, Эльвира Максимова, Булат Бәйрәмов һәм инде танылган дирижер Айрат Загриев. Әйдә. Все молчим, пока не покажу. Итак, и... Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Рахмат, хөрмәтле дуслар.
Bizim kartımız bu 42 tur. Ақшаларны шул картага күчерсәгез була. Гонорар. Зур рәхмәт. Рахмат. Ну, бер, карале, ну бер 350 сум күчерерлек булды бу. Булды. Evet булды. Рәхмәт. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл савыт-саба заводы. Әлеге шәп табаларны, казаннарны һәм кастрюльләрне сез аларның фирменный кибетләреннән ала аласыз. Яисә интернеттан заказ бирсәгез, игезгә китереп бирерләр. Безнең ризыклар пешеп чыкты, карагыз, безнең менә шундый наггетслар булды, имән. Безнең Айрат Загреевның Мәскәүский наггетслары. Һәм менә монда Bizim Kozanski nuggetlar булды. Наггетсы нәрсә дип атала бу? Как блин, Детский. Детский. Балалар ярата. Балалар үшін әй. Мына балалар үшін бәләкәй. А сездә Безләр әйдәгез спорлашмыйк, безнең шеф-поварны чакырыйк. Хәзер безгә бәя бирер. Баршалыгыз, Динар Шайдули. Ну, кем жиңді? Шәп булды бу? Qarый үзең. Динар, башта әйдәп калып карана, дегустация, degustation. Менә бу бәләкәй кисәге, нәм алып карана, анда мин Айрат күңел җылысын Иң биреп зур кыздырды. кисәген ашап кара динар. Братан, 10 тысяч дай. Тәмле. Аша бетерин тәмле булгач? Лицо сделай довольное, прям биг там. Тәмле булмыйча. Күп Хәзер матур ашап безнеке. пешердек. Нам Кызларны ошасында кына хәзер грустное лицо сделай. Грустное. Котыртмалыйсы. Фу, тәмле туды. Тузы җитмидер әле. Yok, bütün Безнеке тәмлерәк тәйме? bütün her bir normal. Түлен җитте шенге тәмле түгел. Подкаблучник булмайын да. Тәмлеме? Булган. Хәзер күрсәт нәрсә килеп чыгарга тиеш иде дә. Әйдә карыйбыз. Әйдә карап Хөрмәтле дуслар, барабанный дробь. Наггетсы! Һәм без җиңүче! Менә командада шеф-повар булганда ничек була ул егетләр? Ярар. Ирәнегез пешерергә. Аша. Сездә бик ошады, а бездә Сен тәмлерәк кабып кара. по-любому. Кабып кара әле. Котлыйбыз болай. Ярар, ярамый алай. Нужно радоваться за счастье других. Әйдә, молодцы! Әйдә, сус. Котлыйбыз! Котлыйбыз! Кызлар, караңыз әле. Исинда, раз уж ты им подыграл, правую руку күтәрегез әле. Күтәрегез. Погладьте себя по голове и сказать, молодец, та инде. Молодец, Динар, бик зур рәхмәт сиңа. Син белән саубуллашабыз. Рәхмәт, Динар. Бу бәйгедә җиңүче Эльвира һәм Ләйсән командасы. Молодцы. Монда туз җитми, туз җитми. Егетләр, бүләк көтәбез сездән. Бүләкме? Кая ашап Бүләк карыйм, булар көтәбез. ашап карыйм. Монда кояк көләр, монда көләр юк. Нишләп юк? Нишләп юк? Кай киткән соң? Хая, ну монда көләр ул без Безнеке сочнырак, безнеке Көләр сочнырак. хрустящий ул монда. Пешеп бетмәгән име? Менә Эльвира әйтә, сезнеке пешеп тә бетмәгән икән ди. Ашап кара. Ул аны ашып карау күз белән белә бит инде. Аның тәҗрибәсе белән. Кабаттан җиңүче билгеле булды һәм кабаттан ул егетләр командасы түгел. Айрат. Ә без шын күңелдән тапшырыбызның генераль спонсорыннан әлеге шәп табаны Эльвира Максимовага бүләк итәбез. Эльвира, хезмәт итсен сезгә. Мин Эльвира Максимова бу табада тәмле ризыклар пешерергә сүз бирәм. Һәм инде гаиләңне дә сыйларга, яме? Әлбәттә, кайда өчен. Тёплыгы да ал. Менә белән монсы да сиңа. Котлау да сиңа, ирен сым кайтса, яме? Розеткаларны ал. Фотосы да сиңа барса. Котлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Ә хәзер җәза Айратка һәм миңа. Испытание. Әйе, җәза. Җәза испытания. Егетләр, җәза өлешенә дә җиттек ниһаят. Юк, туктагыз әле. Руш әйткәндә последнее слово ярым. Җәзага хәтле. Әйдә. Ярый. Сезгә бик зур рәхмәт. Чакырганыгыз өчен. Рәхмәт сиңа. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Спасибо большое. Сезгә зур сәлам. Әнием, әтием, балаларым, хатыным, мамадыштан, туганнарым, Чебоксардан. В общем, без сезне яратабыз. Исән-сау булыгыз, гомерләрегез бәхетле булсын. Теперь Бөтен җирдә карыйлар тыйын моны, күрдегезме? Әйе, без дә ТНВ каналын яратып карыйбыз. Безнең гаиләбез, әби бабайлар, туганнарым, сезгә бик зур сәлам һәм бик зур рәхмәт ТНВ каналы өчен, сезнең татар телен алып бару өчен, безнең балаларны үстергән өчен. Рәхмәт. Без Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Хәзер мин сезгә җәзаны әйтәм. Авызыгызга кашык кабасыз Сабантуйда уеннарны хәтерлисезме? Хәтерләгәннәр күрдеңме? Әйе. Тот.
Шул кашыкка йомырка куябыз да, һәм шул вакытта бийсез 1 минут буена, һәм җырлыйсыз. Ә без кулчап торабыз. Сиңи дә бейешә булган авызга Менә кашык. сез күрсәтәсез ничек кирәк. Дипәне беләсең бит син? Ухо, ухо. Hadi. Так, егетләр, каптыгызмы, әзерме? 1, 2, 3 китте. Все, снято. Булдымы? Бу 1 минут булдымы? 29 секундта булды. Helal dostlar, bilen şunday köngüllü notada batıp yumurtalar bilen biz sizin bilen bugün sağ bulaşabız. Дұрыс әйтергә йомырка, не күкәй. Ярый, ничек дә Ikisi de әйтсәң. dürüst oyra. Dostlar, sizge kiliyoruz için bik zor rahmet, bik köngüllü tapşırı buldu. Sizge dostlar zor rahmet. TMV kanalında her atna sayın. Kızgan kazan topşuruğu. Bizden ayrılmagız, birge bulayık. Kilesi Ağaçlarımız tanrı bulsun. Sağ olunuz. Tayr, tayr, tatay, tayr, tayr, tatay, tayr, tayr, tatay, tayr, tayr, tatay.